ham xo'jasi Artur Efendi bizi bizning bilan bo'ldi. Cheksiz shodman Artur. Kilometr Hayvullar rayonuna. Allah bergan bo'lsa, bilan qo'shar sizning rayonga konsert bilan baravar nasib bo'lsin. O'sha Peterburgdan qaytgan kishilar bor ekan bizning konsertga qizlar. Rahmat sizga. Chin ko'ngildan rahmat. Ülkenler mangayla arasına salsa da yaş sinan. А у нас контракт. Ничек sizga Уфа ikkinchi kun? Ikkinchi kun birinchi bo'lib tamom. Всё. Народ как всегда и нейма. Мощный. Şahit edip yorattım. Siz benim yaratkan jir. Rahmat motor. Bizde получается men hazır. Ne? Biz mağaga şimdi. Bir kunda sizni tadlamayın. Men sizni bütün tusopkalarda sizni ko'shay etib qo'yaman. Hazır. 3 yıl sizni
Мощные. Я так ждала, у меня дочка ждала. Целых, вот с февраля месяца не откладывала. Не продали, не сдали билеты. Ждала, люблю, страшно. Супер, супер. Командасы супер. Несяных Саулы главное. Это вообще... Без слов. Қазір тоқтап алайын да, и... Ярар. Мен потом кірем, да? А люди все еще танцуют. Әлі қазір бітті, хаман дейлер. Коралы Симонда. Уфа, икенче көн бу җәмәгать. Гримерка күшкә ташып торды. Файда шешкә беткән. Миңа зарланалар, шешкә бетте бит, бүләк итәргә диләр. Җәмәгать, субханалла, астагфирулла. Мин яз бу бер мин калган симасына бер. Бunda не дигенә, подарок юк, не дигенә, Субханалла, шешек юк. каразар балыклар алып килгәннәр, менә твороклар. Усай, любой сорттан. Бал. Нәрсә генә юк монда җәмәгать. Рәхмәт яусын сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Мына укай торган автобус. Изге күңелле тамашачылар, Резида апа карале син. Уфа, мына Уфа шулай. Гурланасыңмы? Уфа шулай. Уфалар шулай. Башкортстан бу җәмәгать. Субханалла, карагызлар. Рәхмәт яусын. Рәхмәт Уфа! Иртәгә соңгы каналда берсен.